Яңалыклар чыгарылышы үз өчен башлап җибәрде. Студияда Алина Кисматуллина, исәнмесез? Бюджет үтәлеше борчевик белән көрәш, урамнарга яңа исемнәр. Бу хакта шәһәр советы утырышында сөйләштеләр. Шолда 9 балалар бакчасы капиталь төзекләндерелә, 6-сы өр-яңадан төзелә. Бүгенге көндә төзүчеләр нәрсәләр эшләгән? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Тротуар юк, җәяүлеләр машина юлыннан йөри. 42-нче комплекста яшәүчеләр ярдәм сорый. Шоуда салым түләүчеләр санын арттырырга, берничә урам исемен алмаштырырга һәм агылу исемлек борчевик белән көрәшергә планлаштыралар. Бу хакта шәһәр советының 31-нче утырышында сөйләделәр. Көн тәртибендә 14 сорау каралды. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Беренче булып финанслар идарәсе башлыгы чыгыш ясады. Ул 2018 елда бюджет үтәлеше буенча хисап тотты. Төп керемле физик затлар түләгән салым алып тора. Моңа шалының ире предприятиеларның һәм алдынгы үстерешле территория резидентларының өлеше тигән. Рост поступлений более чем в 1,5 раза по налоговым доходам физических лиц от резидентов территории опережающего социально-экономического развития город Набережные Челны. За 2018 год поступление составило 42 миллиона рублей. Наил Мәгдиев салым түләүчеләр санын һәм хезмәт хакы күләмен арттыру хисабына Шалыда керемнәрне үстерергә кирәк дип истәде. В том числе увеличение количества малого бизнеса, среднего бизнеса, крупных предприятий. Быть территорией привлекательной для того, чтобы люди пришли сюда, открыли, положили свои деньги. Иностранные инвесторы, российские инвесторы, нам не важно. Инвестиции, значит, важны в город. Дополнительные рабочие места. Депутатлар агымдагы елга бюджет кабул итте. Керемнәр 8 миллиард 783 миллион, чыгымнар 9 миллиард 383 миллион булыр дип фаразлана. Алга таба сүз башкарма комитет җитәкчесенең беренче урынбасары Илья Зуевка бирелде. Ул шәһәрне төзекләндерү планына үзгәрешләр кертер өчен халык тыңлаулары уздырырга кирәк дип белдерде. 5 июльдә шәһәрдәшләр агылы үлән борчевик белән көрәш, көнкүреш калдыкларын утилләштерү буенча фикер алышачак. Утырышта бер сораудан башка барлык карарларда бер тавыштан кабул ителде. Бу урамнарга исем бирүгә кагыла. Орловка кырында урнашкан урамнарга беренче төзүче Вәзил Мавликов һәм сугыш ветераны КАМАЗ төзелешендә катнашкан Николай Мальнев исемнәрен бирергә тәкъдим ителде. Ярбуй районындагы бер урамга Николай Иванцов исемен тәкъдим иттеләр. Ул да КАМАЗ төзелешен җитәкләгән. Промышленный урамының бирелешенә Хайр корпорациясе исемен бирергә телиләр. Күпчелек тавыш белән карар кабул ителде. Гүзәл Габдуллина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шолда 6 балалар бакчасы төзелә, 9 капиталь төзекләндерелә. Хәзерге вакытта объектларда кызу эш бара. Быел мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләре 9500 нәнине кабул итәчәк. Узган ел белән чагыштырганда урыннар саны 1050-га артык. Бу яңа бакчалар төзү һәм капиталь ремонттан соң өстәмә төркемнәр ачу нәтиҗәсендә мөмкин булды. Кайсы учреждение балаларны иң беренче булып кабул итәр? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова сюжеттан. Әлүки Сидоровка бистәсендәге 3 балалар бакчасының берсе, аның ачылуына 40 ел. Бүгенге көндә бирдә капиталь төзекләндерү бара. Әлеге максатта республика программасы нигезендә 50 миллион сум, муниципаль берәмлектән җиһазлар алу өчен 2 миллион сум акча бирелгән. Ой, очень хорошо садик изменился. Что было и что стало. Ага, и светленький стал, уютненький, вообще хорошенький. Тагын 1-2 көннән бинада бизәү, буяу эшләре төгәлләнергә тиеш. Капиталь ремонт мөмкинлекләре чикле кешеләр өчен дә уңайлыклар булдыру мөмкинлеген биргән. У нас появился пандус, расширились дверные проемы, санузел для инвалидов. Сейчас после капитального ремонта мы открываем еще одну группу, 13-ю ясельную группу. У нас будет 2 ясельные группы. Капиталь ремонт барышында бакча тирәсендәге юллар да төзекләндерелә. 2 яклап машиналар кую өчен урыннар да булачак. Иң беренче капиталь ремонттан соң нәкъ менә Әлүки нәниләрне кабул итәчәк. Бу июнь башында булыр дип көтелә. Ә инде башка бакчаларда ремонт шулай ук дәвам итә. Яңа бакчаларны төзү дә кызу темплар белән бара. Менә бу төзелеп килүче балалар бакчаларының берсе. Ул Зәп бистәсендә урнашкан 220 балага исәпләнгән. Әлегә бирдә тулы куәтендә төзелеш эшләре алып барыла. Яңа балалар бакчалары 1 сентябрьгә куллануга тапшырылачак. Ләйсән Ханова, Ленар Солтанов, Яңалыклар.
Трубаларны сынау опрессовканы икенче этабы планлаштырылганнан алданрак башланачак. Бу Тынычлык проспектындагы капиталь төзекләндерү белән бәйле. Яршалы җылык шелтәрләре предприятиесе эшчеләре Тынычлык һәм халыклар дуслыгы проспектлары киселешендә трубаның бер өлешен алыштырырга тиеш иде. Юлчыларны тоткарлау максатыннан бу эш билгеләнгән графиктан алгарак күчерелә. Шул сәбәпле яңа шәһәрнең кайбер комплексларында кайнар су 13 июньдә түгел, 10 июньдә ук туктатылачак. Кырык-икедә 24 һәм 42-дә 25 йортлары арасында җәяүлеләр юлы юк. Шаутовының кайнар элемтә телефонына 42-нче комплекста яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр машиналар арасыннан йөрергә мәҗбүр. Тулырак Лилия Гатина сюжетында. 42-дә 24 һәм 42-дә 25 йортлары арасыннан халык гел йөреп тора. Аеруча әти-әниләр мәктәп балалары өчен борчылалар. Тротуар булмау сәбәпле җәяүчеләргә машина юлыннан йөрергә туры килә. Кайберәүләр газон буенча йөрүне үстен күрә. Дөрестән дә монда юл киңрәк булса әйбәт булыр иде, машинаны күреп бетереп булмый. Кайчагында кисәктән килеп чыгам, менә мин үземнең внукларымны барып алам, садиктан. Мәктәпкә йөргәндә, барбыр да менә һәр вакытта карап кына барырга кирәк. Яңгырлы көннәрдә бик авыр моннан үтү, бик машиналар үтәләр, кайберләр бик скорость белән дә, конечно, үтеп китәләр, бик катын итеп инде пычрана, сулар чәчри дигәндәй. Балалар белән үткәндә, конечно, тротуар булса бик яхшы булыр иде безнең өчен. 42-дә 08 һәм 42-дә 10 йортларында яшәүчеләр дә шундый ук проблема белән очрашкан. Әмма алар тротуар булдыруга ирешкән. 42-нче комплекс җирле үзәре рәисе Александр Афанасьев сүзләренә караганда, хәлдән килгәнчә комплекста тәртип урнаштырырга тырышалар, әмма барысына да акча җитми. Хотя бы 1,20 м или 1,5 метра шириной. Плитку не надо, желательно асфальт или бетон. Почему? Потому что здесь находится гимназия, слева-справа находится детский садик. И дети ходят по узкой проезжей части, вынуждены ходить, или же зимой по снегу. Вот, я обратился, значит, с заявлением на имя руководителя исполнительного комитета Абдулина, вот, и будем ждать ответа. 42-нче комплекста яшәүчеләр өметен үзми, бәлки Шамил Усманов урамындагы юлларны капиталь төзекләндерелгәндә аларның проблемасына да игътибар тиярләр. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр сезнең берәр нинди проблема борчыса, кишаттыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 24 май көнне сәхәр 1 сәгать 4 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачуын 9 сәгать 50 минутта башлана. Ураза тоту кешене сабырлыкка өйрәтә дигән белгечләре, үзен озак вакыт ашамы эчми торырга күнектергән кеше тормыш әзерләгән авырлыкларны җиңеп чыгарга әзер була. Ул бәла казалар килгәндә дә түзәргә сәләтле. Бу хакта пәйгамбәребезнең ураза сабырлыкның яртысы дигән сүзләре дә бар. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Арина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем на всероссийскую выставку-ярмарку «Зоомир. Домашние животные-2019» с 24 по 26 мая в ВЦ «Экспокама». Комфортное лечение зубов по доступным ценам, стоматологии «Улыбка». 54 62 31. Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10.